Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Рустемрак Казан утлары журналының татар әдәбиятындагы ролен ничек бәяләр идегез? Ул нинди урын алып тора? Безнең бит инде әйтик татар дөньясы дип әйтсәк, шундый үзебезнең символларыбыз бар инде. Казан утларында нәкъ менә шундый йөзе татар халкының, аның теге шушы әдәби көзгесе булып торган бер журнал. Нәкъ менә Татарстан, татар дөньясында тоткан аның урыны бик зур. Нәкъ менә шушы әдәбият ягыннан килеп карасак, татарны тел яклап ачабыз бит инде без. Икътисад ягыннан, башка яктан, һәр яктан үзенчәлекләр булса, инде Казан утлары инде ул нәкъ менә шушы безнең әдәбиятыбызның торышын, мәдәниятыбызның торышын билгели торган, шушы әдәби тормышыбызга бәя бирә торган төп журнал, бер символның берсе дип әйтер идем. Ул үзенең теге борынгылыгы ягыннан да иң төп журнал, һәм инде әлбәттә безнең традицияларны саклап килгән төп журнал. Кыскача гына әйткәндә, шулай инде. Менә үзегез нинди идеяләрегез бар менә бу журналга, нинди бәлки яңалык кертергә дигән фикерләрегез бардыр бәлки, яки инде шушы традицияләрне ничек сакларга? Ул дөресен әйткәндә, менә бу Казан утлары шикелле безнең журналыбызның аның үз йөзен саклап калу үзе бер бик зур идеяларның берсе инде дөресен әйткәндә. Менә бүген генә әле Илфак абый белән саубулаштык. Илфак абый Рәхимов белән мине коллективка тәкъдим иттеләр, шунда да сөйләшеп тордык. Инде менә аның ярты елга үзенең планнары белән уртаклашты. Журналның инде ярты елга алдан ук портфеле тулы. Дөресен әйткәндә, әзер журнал калдырып китте дип әйтсәм була инде. Димәк, инде аның үзенең укучылары, үзенең язучылары бар. Аның инде портфеле буш түгел. Чөнки Казан утларында ул чыгу һәр язучы өчен иң мәртәбәле санала. Инде проектларга килгәндә, ул теге дөресен әйткәндә, алдан әйтүне мин энә бетермим инде. Ләкин шулай да берничә генә күздә тоткан әйбер бар. Ул шулай ук заманчарак алымнар белән эшләтүгә дә карый инде. Шулай ук бер журналның сайтта әйтик, чыккан әсәрләрне инглиз теленә тәрҗемә итү дигәндә бер хыялым бар иде. Ул аерым бер спонсор белән уналган дип әйтим инде. Аны шулай ук безнең читтәге татарларга, читтәге инглиз телендә аралашкан татарларыбыз да күп, аларның да беләсе килә. Әйтик инде, менә шундый формалардагы эшләр. Шулай ук менә бу чит төбәкләрдәге, регионнардагы татарларыбыз белән дә аеруча Башкортстан белән эшләргә исәп бар. Бу инде беренче командировка шунда 4 ел ягына булачак. Башкортстанга алданрак уйлаган, чөнки алар безнең барыбер игътибардан читтәрәк калып киләр шикелле. Югыйсә анда безнең күп татарларыбыз яши. Шулай ук инде менә кызык кына бер Казан утларының аның менә бу Илфак абый эшләгәндә дә бик матур бер традициясе бар иде. Алар һәр язучы белән аерым сөйләшеп, әйдәле синең әсәр кирәк дип әйтә әле, шигәл дигән матур дип сөйләшәләр иде. Ул чыннан да бик нык тәэсир итә. Язучы кеше бит инде ул игътибар таләп итә, мин үземдә язучылар Иделдә эшләгәндә хәтерлим әле. Айдар Зәкиев дигән Башкортстанда бик яхшы язучы прозаик бар безнең. Бик саллы. Ул монда Идел макчаларында җиңүче булган иде Гран-при. Мин шуны исемә төшердем Иделгә эшкә килгәч. Айдар, бик яхшы әсәрләрең, хикәяләрең бар иде. Әйдә бер повесть язар менә шундый. Бу бик гаҗәпләнде инде. Рөстәм, шулай минем әсәрләрем кирәкмени ул ди. Инде бөтенләй беркемгә кирәкми язу дип уйлый башлаган инде ди. Ул миңа тиз арада шундый уен дигән детектив формадагы яшьләрчә әсәр язып бирде. Ул басылып чыкты, аны бик яраттылар укучылар. Шуннан соң хикәяләр бирә башлады. Менә мисал өчен язучылар белән ул һәммәсе бәшәргә кирәк инде. Чөнки саллы язучылар алар игътибар таләп итә. Зөлфәт Хаким белән шулай эшләгән идек. Илдә аның хикәяләрен аерым шулай заказ биреп әйтим мисал инде үзе белән сөйләшеп. Шушы юлны дәвам итәсем килә шулай ук инде. Аерым аеруча безнең язучылар белән шулай эшләүне һәм башка. Аеруча менә чит регионнарда яшәүче язучылар. Юк, чит регионнарда мин аеруча дип әйтмим, ләкин алар безнең нәүмиз булып калалар. Без аларны элегрәктән татар әдәбиятына, тарихына күз салсак, бик күп талантлы язучыларыбыз безнең чит төбәкләрдән, бу инде Тамбовтан, Саратовлар булсынмы, Оренбургларны әйтикме, гади такташлар, Муса Җәлиләр турында сүз әйтәм инде мин, башкалар. Хәзер инде безнең аларны
Аны төбәкләрдән инде язучыларыбыз чыкмый диярлек. Инде Башкортстанда да менә безнең бик зур потенциал бар. Аларны да читтә калдырмаска иде. Әйтик, менә бу мин инде әле Фәннәр академиясеннән аерылып бетмәгәч, соңгы елда шунда эшләгәч инде татар әдәбияты тарихын эшлибез без 8 томлык, аның 5 томнан чыкты. Менә алдагы томнарда да без менә шушы чит төбәкләргә язучыларга бик зур игътибар биргән идек. Димәк, безгә үзебезнең яңадан дип әйтим инде географияларыбызның, киң географиябызның яңадан әле яуларга кирәк әле. Ул бит инде бөтенебезгә дә теге хәзер беләбез дип әйтик инде, менә кәгазь басма бар. Яшьләр бит инде менә яшьләр генә түгел, хәтта урта буында хәзер интернеттан укый. Менә шул яктан караганда басма журналның потенциалы бармы, әллә сез интернетка күбрәк? Дөресен әйткәндә, бу үзегез дә беләсез инде, бик бәхәсле тема. Без инде алга киткән шул Японияны карасак, Төркияләрен дә әйтим инде, башкасын әйтик инде, илләрне карасак, шул Норвегия, Финляндияны карасак, кызыксынып барсак, басмаларның һаман да популяр булуын беләбез. Һаман да әле зур урын тотуын. Шул вакытта инде хәзер күбебез шулай ук электрон басмаларны укыйбыз. Монда алар бер-берсенә бер кайчан да кылмаучы алмаячак. Менә бүгендә менә Казан атларында электрон сайтына бик күп шактый кеше арткандан ата бара. Димәк, аңа ихтыяҗ бик зур, һәм инде бу киләчәктәге бер зур перспективаларның берсе. Ләкин шул вакытта инде менә киләсе елга 4000-дән артык тираж бар. Һәм инде тираж шушы ул кәгазь басмалар өчен начар сан түгел. Әгәр Россия күләмендә алсак, Дружба народлар инде ничә еллык 2000 иде. Бер наш современник кына бер 13000 иде. Инде күбесе хәтта Россия күләмендә зур тиражлар түгел. Димәк, ул бит әле менә 4000 тираж дип әйтәбез дә без. 4000 тираж. Аны гаиләдә 4 кеше булса, 3-4 кеше булса, ул 12000 була. Күрше тираж укый менә минем белүем буенча. Андый сораулар ул һәрвакыт туып тора. Менә безнең Казанда бар. Мин үзем спортны бик яраткач инде Динамо Ширемдә уйныйлар. Динамо спорт клубы. Аңа кеше йөриме? Ләкин ул инде ел саен чемпион кала, зурлап шул вакытта аны белеп алабыз. Кеше йөрмәсә тотар бит ул команда. Мисал өчен, Робин Гашмин кеше йөри бүгенге көндә. Безнең тираждан да әзрәк. Дөресен әйткәндә, тираждан да калайлардыр, ләкин безнең дә бит башкалар укыйлар. Димәк, монда кирәкме дигән яктан чыгып түгел. Бүгенге вазгыятьтә безнең телебез мәктәпләрдән кыскарганда инде балалар бакчасында да куркыныч алына торганда, нәкъ менә безгә шушы артка чигенүләрне башка юл белән киресенчә капларга кирәк, алырга кирәк. Димәк инде матбугат булсынмы, телне менә шул заманча төрле юллар белән, алымнар белән хәзер безгә киресенчә шушы чигенүләрне капларга кирәк. Димәк, матбугатка ул әле язучы бар икән. Альтернатив юл, аны хәзер яңа юллар ачылып тора, альтернатив юллар бар, башкасы. Димәк, шушы юл әле кәгазь басма үзенең актуальлеген саклаячак һәр вакытта да. Икесен дә үстерү. Мин икесен дә үстерү ягында, һәм алар икесе дә үскән очракта гына, бер аерым аларга игътибар биреп булмый. Алар икесе туландыра бер-берсен, һәм бер-берсенә һич кенә кылмаучы аламыйлар. Менә бит мәсәлән без язучыларыбызның әсәрләрен интернеттан укый алмыйбыз. Ул нормаль күренеш. Мәсәлән, күп язучыларыбыз, мәсәлән, сезнең үзегезнең дә романнарыгызны интернеттан укырга мөмкин. Беренчедән, Татарстан китап нәшриятының бар сайты, һәм анда һәр китаплар инде язучының үзенең рөхсәте белән куелып барыла. Мәсәлән, мин рәхәтләнеп үземнең әсәрләрне интернеттан карыйм, хәтта китап форматында, PDF форматында бирелә. Ул нормаль әйбер дип саныйм. Дөресен әйткәндә, язучыларның хәзер әсәрләрен табуга мин бу сорауга шактый бәхәс ятырым инде. Хәзер табырга мөмкин, ул 3-4 еллык бәлки булгандыр. Хәзер әкренләп үзләренең сайтлары барлыкка килә. Бу безне котылгысыз юл инде, без бу юлдан барырга тиеш барбыз. Менә бу теманы шулай менә яшь кузгатыла, менә мәсәлән, яшьләр арасында башлыча хатын-кызлар иҗат итә, яшь иҗатчылар, һәм алар башлыча шигырь язалар. Менә сез бу моның белән килешәсезме һәм сәбәпләре нәрсәдә дип уйлыйсыз? Бу яшьләр арасында мәгълүмме? Менә Әпәй Зәйдулла да шул хакта әйтте, башка язучылар да әйтте. Яшь язучылар арасында башлыча безгә яшь язучылар килә кызлар, һәм алар шигырь язалар, һәм башлыча әлбәттә. Бу бик табигый бер. Бик табигый бер, шул ук Разил абый Вәлиевның сүзен искә төшерсәк инде, 16 яшькә кадәр шигырь язмаса, яшь кеше аны врачка, табибка күрсәтергә кирәк дип әйтә бит инде. Шуның кебек, беренчедән ул яшьлек хис, эмоциялар, шулай бит инде, дөньяны үзгәртергә телим дигән оптимистик рухлар, ул инде димәк шигърият.
Проза ул чын прозаиктің шундай сөзі бар инде, ул 30 жаштан соң илгерә дигән. Демәк, шигырь ул менә хис белән туа, ул инде битараф булмау, яшь кеше бит инде дөньяга битараф түгел, яхшытрак ли, аның инде ул күңелендә кайный. Проза ул җитлеккән инде кеше шәхескә неке генә чын проза була, дөнья күргән, тәҗрибә туплаган. Инде хатын-кыз ират мәсьәләсенә килгәндә, әйе, чыннан да хатын-кызларның шигырьләре күбрәк, ләкин нишләптер әкренләп бу бит инде сан сыйфатка күчә, сыйфатка күчкәнчәктер егетләр күбрәк. Ләкин шулай да менә бу минем яшьтәшләр арасында бик яхшы шагыйрьләр бар. Лилия Гыйбадуллина әйтер идем мисал өчен. Бик шундай табигый шагыйрә. Йолдыз Миңнуллина, Луиз Янсуар. Андый затлы шагыйрьләр күп була алмый инде. Тукайлар гасырга бер туган дигән шикелле инде безнең үзебезнең популяр да булган, югары әйбәт телдә язган язучылар бик күп була алмый, һәм ул табигый дә. Менә бу яшь иҗатчыларны ничек тә булса сез журналга күбрәк җәлеп итәргә дигән идеяләр юкмы, әллә кирәкме, әллә ул булай да бармы инде, җитәрлек күләмдә күрсәтеләме? Әгәр инде безнең үзебезнең менә бу бер буынга карасак, безнең иртәрәк өлгергән буын булды, гел юл ачылды безгә, беренче китапларны чыгардылар безнең үзебездән сорап дигән шикелле, газет журналларда юл һәрвакытта да, яшьләргә һәрвакытта шулай. Ләкин безнең инде башлап язучылар өчен инде яңа исемнәрне әлбәттә Идел журналыбыз бар. Идел журналында чыныгы уздыра тиеш инде. Аның инде ул традиция бик матур. Иделдә бер чарланып, казанатларны алга таба үсә, аның бик матур традиция шулай яшәсә, әйбәт булыр иде инде. Яшьләр белән әлбәттә идеялар бар. Аларны тарту буенча да, аларны журналга эшләтү буенча да, аларны белән бергәләп шушы журналны тарату, халыкка җиткерү буенча да андый планнар бар. Татар әдәбиятындагы сезнең нинди дә булса борчыган мәсьәләләр бармы? Менә ниндидер бәлки авырткан урыннар бардыр. Татар әдәбиятында нәрсә сезне менә борчый, нәрсә җитми дип саныйсыз башка әдәбият белән чагыштырганда? Менә татар әдәбиятын әгәр без бит инде әзрәк кайвакта мескеннәргә ятабыз бит инде. Мин бу мисалны еш китерәм инде, тагын бер каткан кабатлыйм. Менә Переделкинодагы 2010 елда Мәскәүгә халыкара яшь язучылар семинарына барган идем мин. 300 ел язучы. Шулай ук анда Франция, Америкадан бар инде рус тел язучылар. Бүтән милли республикалардан әсәрләрен тәрҗемә иттеләр. Моннан минекен дә җибәргәннәр иде мисал өчен. Бардык. Төрле безне мастер-классларга уздырдылар инде, бүлделәр. Мастер-классларда тыңлап утырам, безнең бит Идел макшаратларында, башка глаголистларда мастер-класслар күпкә кызыграк бит, безнең бит фикерләүчеләр яхшырак бит дип бер утырган идем. Аннан соң көтмәгәндә, менә үземне шәхсән көтмәгәндә, анда иң яхшы прозаикты бер таптылар. Һәм китапны Мәскәүдә чыгардылар үзләре. Алар өчен ул бик кызык булган, яңа тема шикелле, яңа милли тема. Алар туйган инде Мәскәү тормышындагы бер-берсен таптаган темалардан. Инде менә бу, димәк, безгә урыныбыз безнең начар түгел, безнең тәрҗемә мәсьәләсе аксый, бик нык аксый. Безгә дөнья күләменә рус теленә дә, төрки дөньяга да чыгу өчен, инглиз теленә дә чыгу, ул бер безнең әдәбиятны танытуның бер юлы булып тора. Безгә ул юлны үстерергә кирәк. Ул безнең бер кимчелегебез бүгенге көндә. Чөнки әйбәт әсәрләр бар бездә. Аны ул татар телендә язылган өчен бик таралып бетмәй. Инде менә бу үземнең генә уйланулар, әле булай әйткәнем, уйлаганым да юк иде. Безнең ниндидер менә каякларда ниндидер бер караңгылык бар әзенә әдәбиятта. Барлыкка килде соңгы елларда, дип әйтим. Менә сез укыйсыздыр Мәгъдиевларны, 80нче елларны, алдарак Әфсәләмовларны дип әйтим. Ниндидер бер якты хис кала укыгач. Анда ул шулай ук ул ниндидер бер социалистик реализм гына түгел. Анда бүтән психологик кичерешләрдә башкасы аша, ләкин ниндидер бер хис кала, матурлык җиңгән, ниндидер бер матур бер ни бар аның. Ахыр дигән шикелле. Хәзер бездә ул ниндидер бер килеп керде, артык булып киттек шикелле менә каякларда. Ул уйландырырга тиеш, ләкин ул аның чамасы булырга тиеш дип саныйм мин. Барыбер матур әдәбиятның әзрәк кенә матурлыгын мин үземнән генә бер мисал бирәм. Махсус шулай язган идем Әдрән дигән повестьны. Ул шулай ук җиңел тема түгел, авыр тема. Яшь кешенең анда авырлыкларга калып, ләкин җиңеп чыгу дигән шикелле. Бик күп кеше шалтыратты инде менә шундый әсәрләр сагындырган икән дип барбер. Кирәк икән безгә дип инде. Димәк, әле әзрәк безгә
Укучыда булай да тормыш катлаулырак бит инде. Укучыда да biraz өмет калдыра торган инде, ак юллар күрсәтә торган әсәрләргә дә игътибар булсын иде. Бу инде казанатларның директ булачак авторларына да бер инде. Әнисе шулай дип уйлыйсыз? Ул Европада да шулай кирде бит инде. Постмодернизм, модернизм дип инде әйе. Ничектер кем катлаулырак яза шундый әсәр. Менә ул бит бәхәс һәр вакыт бара. Иң кызыгы. Үземә әле дә җавап таба алганым юк. Улай белмим, мактым, шу әсәрләр постмодернизм катлаулырак әйберләр белән дигән шикелле. Һәм шактый гына үзем хезмәт иткән язучылардан мактау ишеттем. Ләкин ничектер күп кенә алай укучылар дип әйтик инде, ул хәтле укучылардан, гади укучылардан алай кайтавазлар бик күп булмады. Инде менә шул теге планканы төшермичәрәк шушы әзрәк шушы юлда да язып карагач. Шалтатучыларның инде игешеге булмады дип әйттем инде арттыру бардыр, ләкин бик күп булды. Мин анда 100дән артык, мәсәлән, әсәр казанатларында чыгуга бик күп кеше шалтыратты. Димәк, барбер халык укып бара һәм сусаган инде барбер ул. Безгә инде теге ясалмалыктан бераз гына шитләшеп чынбарлыкка якынаярга кирәк. Шунда менә тагын бер генә әйбер сүз килгән, менә Галим Илшат Сәетов әйткән иде, соңгы 20 ел эчендә үзең укый алган, яратып укыган һәм башкаларга менә шушы әсәрне, шушы романны укыгыз дип киңәш бирерлек роман әйтә аласызбы дигәч, кеше авырсынып кала дигән иде. Менә кызыклы роман, бөтен кешегә дә киңәш итерлек. Мәсәлән, без киңәш итә алабыз бит 60-70 еллар әдәбиятының, 80 еллар әдәбиятының романнарны. Менә шул сорауны сезгә дә бирәсе килгән иде. Менә сез шундый романнарны укый аласызмы? Соңгы 20 ел эчендә язылган. Менә шушы романны укыгыз, бу татар тормышын дөрестлеген сурәтли. Ул кызыклы роман дигән. Әйе. Дөрес әйткәндә ул менә без теге 80 еллар, 70 еллар дип әйтәбез. Алар инде күпмедер вакыт сынавын узып, шулай бит, актуаль булып калып, инде сайланып калган әсәрләр. Бүгенге соңгы 20 елда укыганнар алар бөтенесе дә әле күз уңында бит әле, күз уңында шикелле. Ләкин һәр хәлдә мин әле менә башыма син әйтүгә үк алай гына бер әсәр кертеп китешмәде, ләкин безнең бик күп әсәрләр, игътибарга лаек әсәрләр бик күп булды инде һәр хәлдә. Шул тарихи романнар булсын, Фәүзия апаның хиҗрәте булсын, башкасы Вахит Имам романнары булсын, алар безнең актуаль андый әсәрләребез, лаеклы әсәрләребез күп. Мин дә хәзер теге кайсындыр айырып әйтәсем килми. Кайсындыр айырып күрсәтәсем дә килми дөрес әйткәндә. Ләкин әйтик, бер 20 елдан 40 елдык язылганнарны инде алар вакыт сынавын җиңеп чыгарга тиешле әсәрләребез дә бар. Киләчәк буыннар да әле кайта-кайта укый торган. Рәхмәт. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.